Актанышта яшәүче хезмәт тыл ветераны Гөлбүләк Демиевага 100 яшь тулды. Ул райондагы 6 гасыр яшьтәше. Район башлыгы ветеранга ил президентының котлау хатын үз исеменнән бүләк тапшырды. 100 яшьтә дә көләч, якты йөзле, шат күңелле булып калуның серләре турында киләсе репортажда. Әнкәй диләр барсы да. Әнкәй диләр. Бөтенесе әнкәй диләр. Җитез, матур, ап-ак яулыклы әбекәйне күргәч, һич кенә дә 100 яшь димәссең. Гөлчәчәкләргә күмелеп, өй түрендә олуг юбилей белән котлаучыларга изге теләкләр генә теләп утырды Гөлбүләк әби. Алар буыны илнең иң олы бүләгенә лаек. Өч, өч абзыем сугышка китте, иптәшем сугышка китте. Дүрт төрле буйрап алсыннан кайтмадым. Атына җир төзеп, трактор сабагы тазарттым. О, кыш көне ат, ат белән корма ташыдым. Ун ел элек сугыштан Бөек Җиңү яулап кайткан иреннән тол калган әбигә яңа йорт төзеп бирәләр. Шул көннән башлап улы Мирхәт, килене Хәлидә белән яңа нигездә яши ак әби. Ә соңгы вакытларда Актанышта кызы Гөлсәгыйдә, кияве Илгиз Саниевлар тәрбиясендә көн күрә. Әни ул тәбигатьне бик нык ярата, кешеләрне ярата, тормышны ярата һәм эшне бик нык сөйде. Ул бер минут та тик тормады. Әле бу соңгы елларда гына уже эшкә ярамый. Менә хәзер дә әле ул Идел буйларына төшеп, Идел буйларын теге карап, карап карарга ярата. Әтисе вафатыннан соң өч көн үткәч Иске Солтангол авылында туа ул. Әнисе Гөлбүләк дип исем куша. Исеме җисеменә туры килә. Кешеләргә гомере буена шатлык кына өләшә. Гөлбүләк беренче хатыны вафат булган Хуҗи Әхмәт белән кавышканда ирнең 5 яшьлек улы да була. Аны ятимлектән аралап, әни җылысын бүләк итә яшь хатын. Гаиләне түгәрәкләп, бер-бер артлы тагын дүрт бала туа. Ул әйтәдер егел ни диеп безгә, кызым, үлсәм, эшләп үлде дисәләр, мин үлер ием, эш сөй, эш эшләп үсегез, эш сөючән булыгыз диеп әйтә торган ие. Шуңа күрә без барыбыз да эш сөючән булып үстек. Колхозның бер эшеннән дә калмый. 14 яшеннән гел сафта. Терлекләр карый, печән чаба, басуда чүп утый. Лаеклы ялга чыккач, озак еллар колхоз ашханәсендә ипи сала. Авылдашларына мәҗлесләргә аш-су өстәлләре әзерләшә, чәк-чәк пешерергә дә гел аны чакырганнар. Ә үзен 100 яше белән котларга төп нигезгә барлык балалары, оныклары, якын туганнары җыелды. Бергәләп дога кылып, вәгазьләр тыңлап, Коръән ашыннан авыз иттеләр. Мин аларга сөенеп килә торган идем. Бүләктәйнең пешкән ризыгы, аның пешергән тәбикмәкләре, пешергән бәлешләре авылда берәү дә алай иттереп пешерми торгандыр. Шундый тәмле итеп ризык әзерли торган иде ул. Минем әтием белән бер туганнар алар. Әтиемнең сеңлесе. Инде минем әтием үлгәнгә дә 53 ел вакыт үтте. Менә мин үзем Лаеша районыннан кайттым. Минең инде якын, иң кадерле, әниемнән дә кадерле апай инде без. Илсур Фәттахов Тамыр хуҗалыгы исеменнән Гөлбүләк әбигә җылы юрган бүләк итте. Җирлекнең ветераннар советы рәисе Рафаэль Зәйнуллин да истәлекле бүләге белән килгән иде. Йөзьяшәр әбинең шаулап узган гомер юлына соклануларын әйттеләр. Фәнис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.